Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе бүген салкын көз иртәсендә нәни Кояшчык Аюпова Надира Шамил кызын елмайтыр әле дип өметләнәбез. Чөнки бүген бу матур кызга 7 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан әтисе Шамил Равилович, әнисе Лилия Ринатовна, әбисе Румия Самятовна котлыйлар. 7 ел элек мин бу җир шарында үземне иң бәхетле кеше итеп хис иттем, дип башлаган үз язмасын Шамил абый. Балалар туу йортыннан барып алган мизгелем һаман да истә әле. Бер кычагыма иң кыйммәтле бәхет илешемне кыскан мизгелем иде бу. Ир кешеләр өчен кыз балалар аеруча якын була икән. Менә минем Надирюшкамда яшәвемнең бөтен мәгънәсенә әверелде. Татлы алмамда үземнең күз карашым, елмаюым, нәселебезнең бар чагылышын күреп, киң генә күкрәк киердем. Аллага шөкер, үземнән соң эз калдырырлык балам бар дип бәхетле булып яшәдем. Кызым көн артыннан көннәр үтеп, бик тиз үсеп тә җитте. Башта бик яратып балалар бакчасына йөрде. Кечкенәдән үк ул барысы белән дә кызыксына торган бала иде. Бик нык җырларга да, биергә дә яратты балабыз. Рәсем ясарга да матур итеп аның хәленнән килә иде. Кызымның сизмәдектә ишек ачып, мәктәп бусагасын атлап керер мизгеле килде. Акыллы булган кызыбыз мәктәпкә дә бик яратып йөри. Үз яшьтәшләре белән дә, олылар белән дә уртак тел таба ала. Румия әбисе дә аны үлеп ярата. Балаңның баласы балдан да татлырак икән дип, еш кына сөя-сөя иркәли аны ул. Кызыбыз, алтын чигыбыз. Сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Алда да бәхетле булып, бары шатлыклар кичереп кенә, куйган максатларыңа ирешеп, безне сөендереп яшә. Син безнең иң кадерле, иң яраткан балакайыбыз. Синең өчен җаныбызны да бүлеп бирергә хәзер торуыбызны онытма. Елларыңда дошманнар очрамасын, бәла-казалар көтмәсен. Гүзәллекнең үзе булып, яратып һәм яратылып яшә бәхет кояшыбыз. Надирәбез үсеп җитте, тоймадык та, каяра. Бер-бер артлы еллар менә тәгәрәп артта кала. Матур гына елмая ул, җаныбызга нур өстәп. Яшәсәнче җимешебез бары игелек эшләп. Синнән дә юк гүзәлрәк, кадерлерәк кешебез. Яратабыз бигрәк танык, хөрмәтлибез сине без. Укуыңда тик уңышлар, эшләреңдә җиңеллек, күңелең тулы матур хисләр, йөрәгең тулы игелек. Ниләр генә булса да ул, без барын белеп яшә. Булырбыз без балакаем синең белән янәшә. Кадерле Надирюшка, бүген сине әти-әниең һәм Румия әбиең дә ихлас йөрәктән котлап, бүләккә җыр сайлаганнар. Шуны тыңларга чакырып калам. Туган көнең котлы булсын, балакай. Şeşek gibi kızım üse, gülüm üse. Күңел тула жанны üzüp әтидiyse. Işıklarga әзір гомер буе. Gülüm üsken taraflarını jiller ise. Ayaz kökler tilep yaşimil günüme. Şeşek gibi kızım gülüm üse. Bir hasretsiz jırlap üsken bala şağım. Koyunumdan şarşaqını uylap yanam. Ak şeşektey bulsun ide yazmış kayın. Aktan gına yollar dilim sina balam. O şarşağın jiter gider şaqlarım. Seni güder dili yaklarım.
Кирәк чагы булыр хәлләреңнең. Мин тоярмын ераклардан, мин сизәрмен. Шакыр гына шакыр, хәтта җир шигенә. Ышан кызым очып килеп җитәремә. Кайда гына булсаң, кайда йөрсәң, яшәсәң, йөрәк белән калырмын янәшәп. Йөрәк белән калырмын янәшәп.